Xayrlı gün, isəmisiz mühtərəm kollegalar. Bugün Tatar Inform matbuğat üzəgində biz Tatar məlumat şuralarında sport temalarının yoxturtuluğu turunda söyləyəcəyik. Həm bizning spikerlər Atlas G'afiyatov, Tatarstan Yaşları gazetəsinin baş müharriri, Olmaz G'afiyatov, Tatarstan Yeni Asır telekanalının sport tapşırıqları redaksiyası жетекшісі, Radik Sabirov, İdil jurnalının baş müharriri, İlnar Husnulin, Vatanım Tatarstan gazetəsinin baş müharriri orunbasarı, hem Olisa Sabirova, Şahri Qozan gazetesi haberçisi. Xayrlı gün, isəmisiz kollegalar. Hem birinci oңлатayım indi mine, çünkü kollegalarda sұрай, ne үшін siz şuşunдай temaga press-konferensiya өткәрергә булдыгыз дип. Хәзерге вакытта Qozanda чемпионат şuraları uzdı. Hem elbette Tatar sport jurnalistleri Qozanda ötken bu şuralardan çitte kalmadı. Bu temaga tağın qoşan jıyılışıp söyleşir idi geldi. Bu çempionatqa bağışlangan tema түгел, lakin ул менә хәзер актуаль, бигрәк тә соңгы көннәрдә бигрәк тә актуальләште. Һәм шуңа күрә әйдәгез гомуми тема дип кабул итик, ләкин төрле сораулар бирергә була, bütün проблемаларны ачыклап сөйләшәсе килә. Түгәрәк өстәл форматында үтсен иде бу матбугат конференциясе. Менә шундый тәкъдим бар. Һәм беренче сорау шундый булыр. Бүгенге көндә Татар спорт журналистикасының хәлен һәм халәтен сез ничек билгелисез? Ничек бәяләр идегез? Атлас абый, сездән башлыйк, мөмкин булса. Кнопкага басып сөйлибез, ярыймы? Ничек билгеләргә дип, монда ул спорт үзе нинди дәрәҗәдә, спорт журналистикада шундый дәрәҗәдәдер инде. Чөнки үзегез беләсез бит, соңгы вакытта бездә зур ярышлар да күп үтә. Андан соң элегрәк менә мин эшли башлаганда, узган гасырның 80нче елларында дип әйтик инде, спорт алай зур дәрәҗәдә түгел бит инде республикада. Анда бер 3-4 кенә кеше иде спорт журналистлары. Хәзер күп, беренчедән сан буенча да, сыйфат буенча да үсте дип уйлыйм мин соңгы елларда. Чөнки теге Яшерин батырын түгел бит инде. Журналист үзе штучный товар дип бит инде безнең Рим Атласов әйтә. Спорт журналисты ул шулай штучный товар. Аны бер кая да укытмыйлар, университетта укытмыйлар аны, әгәр дә үзе күпмедер спорт белән шөгыльләнеп, үзе күп шул ярышларга йөрмәсә, әйтмәсә, ул инде спорт журналисты була алмыйдыр дип уйлыйм мин. Менә шул. Радик, сезнең фикерегез? Атлас абыйның фикере белән килешәм. Менә гомумән алгандагы журналистикадагы хәл белән бәйле инде бу. Менә ерак барасы түгел бит безнең татар матбугатында, радио телевидениесендә мәсәлән, сәясәт буенча язучылар бармак белән санарлык, икътисад өлкәсендә бер-ике бармак җитәдер бит шуның белән. Һәм спорт журналистикада шулай ук ул рус телле журналистикада да нәкъ шулай ук. Спорт журналистиканы алып карасак, мәсәлән, менә Алмаз алдаларга ирек бирмәс. Безнең шул ук бер үк танылган кешеләр рус телле журналистикада да Рустам Кулеев, Сергей Козин дип әйтәсең дә, Руслан Мөхәммәтҗанов дип әйтәсең дә, һәм күп түгел. Ләкин яшьләр менә килеп чыга да, алар кайдыр китеп бара, башка өлкәгә китеп баралар, Мәскәүгә китеп баралар, федераль басмаларга. Ягъни татар журналистикасында да шул 5-6 исем җыри инде бүгенге көндә. Илнар, сезнең фикерегез? Мин әлбәттә бу фикерләр белән бик килешә бит алмыйм. Аларны соңрак алырбыз. Беренчедән, монда җыелган, шушында утырган, залда утырган бөтен хезмәттәшләребез чемпионат тәмамлану белән котлыйм. Котлыйм, чөнки бу чемпионат тәмамлагач күпләребез ялга китәчәк ниһаять. Бу бер. Икенчедән, без соңгы вакытта журналистика булмаса, гомумән татар җәмгыятенә бирергә тырышабыз. Менә бу телгә карата бәхәсләр белән бәйле битне. Ничек бәя бирәсең бит менә бу татар журналистикасы бармы дигән сорауга. Бер яктан караганда, әлбәттә, сыйфатка карап, бармы, юкмы, начар дип әйтергә мөмкин. Юк дип әйтергә мөмкин. Яралгы хәлендә бар дип әйтергә мөмкин. Икенче яктан, инде без бүгенге авыр шартларда акларга һәм кызылларга бүленә башласак, бөтенләй бер нәрсә калырга мөмкин без. Ул яктан караганда бар дип сөйләргә мөмкин. Менә сез Алсу ханым безне таныштырганда спорт хәбәрчесе дип Алисаны генә әйттегез. Калганнан барысын әйттегез. Баш мөхәррир, баш мөхәррир булмасары. Бу инде
татар журналистика, спорт журналистика юк деген сөз бір жақтан қарағанда. Чөнки мөхәррир булып эшләп, мөхәррир булмаса булып эшләп, спорт турында язып булмый. Спорт журналистика ул башкаларыннан бір ягы белән аерыла. Әлбәттә барысында да белергә кирәк, белмичә язып булмый. Әмма спорт журналистикасында даими һәр вакыт шуның эчендә кайнарга кирәк. Әз генә кайнамадыңмы, әз генә читтә калдыңмы, төшеп каласың деген сүз. Мин әйтмим теге мәдәният журналистларын кимсетү түгел. Ну, атнага бер концерт карыйсың бәлки. Былай гына әйтәм, теге чагыштыру өчен генә. Менә спорт журналистикасында бер матчты калдырсаң, син дә икенчесендә аның нидер аналитик язма язу мөмкинлеге кими килешәсездер. Аннар радикасының сүзләренә кушылып тагын бер нәрсә әйтергә була. Спорт журналистикасы руслар белән татарларны аерсак, радик фикер белән килешә алмыйм. Бүтән рус матбугатларына хәтта икешәр, өчәр спорт журналисты тоталар. Татарда ул юк. Менә әйтегез миңа бер гәҗитне спорт журналистигын аерым бер журналист тотышына. Юк андай бер, таба алмаячаксыз. Ә инде ул теге остаточный принцип белән генә, вакыты булганда гына, берәр вакыйга булганда гына яза башлый икән, бу инде кызык түгел. Яралык хәлендә дип әйтәм, бу яралык хәле күптән бара. Мин соңгы 15 ел içinde җавап бирә алмыйм, чөнки шул чорда эшлим. Яралык хәлендә тоту да әле бик яхшы. Шушы яралык хәлендә калуыбызга булса да безнең ярдәм итә. Көрәш темасы беренчедән. Икенчедән шушы Казанда узган соңгы чаралар, универсиада, су спорты буенча, менә хәзер футбол чемпионаты. Кайбер газетлар, мин бөтенсә бәя бирәсем килми, ул мәгънәсезлек һәм тәрбиясезлек булыр ди. Кайбер газетлар спорт темасын шу зур чара вакытында гына искә төшерә. Менә ул безнең бүгенге хәлебез, һәм ул сөйнерлек хәл түгел. Рәхмәт, Алмаз, сезнең фикерегез. Мында татар спорт журналистикасы дигәндә миңа калса инде шурларга бүлеп әйтергә кирәк. Бүген гомумән алганда шур ничектер ул безнең үзгәрде дип әйтик. Һәм оперативлык артыннан кыска яңалыклар журналистикасы килде. Бу инде әлбәттә безнең спорт журналистикасына да кагыла. Әгәр дә элек мисал өчен газетларда да шул аналитик материалларны укыган булсак, хәзер алар юк. Бигрәк тә татар спорт журналистикасында андый материаллар алар күренми. Шуңа күрә монда аларга кирәк элеккеге журналистиканы һәм хәзерге спорт журналистикасын. Менә иннарның сүзләре белән күпмедер дәрәҗәдә килешергә буладыр, чөнки элек әле без авыз тутырып татар спорт журналистикасында эшләүчеләр дә бар, аны аңлаучылар да, аның турында язучылар да һәм аны иң мөһиме укучылар да бар иде дип әйтсәк, бүген дөрестән дә ул ниндидер яңалык форматына гына кайтып калды, кыска гына мәгълүматлар бирәләр һәм әгәр дә ул мәгълүматларны укыганда ниндидер яңалык укыйм дип әйтсәк, без шулай инде дөрес әйтмәс идек. Чөнки интернет заманында, бигрәк тә менә бу Инстаграмнар, башка социаль челтәрләр заманында без инде бөтен яңалыкларны күреп торып, һәм инде белеп барабыз. Шуңа күрә ахырдан нәрсәдер уку, бигрәк тә зур күләмдәге язмаларны уку дигән әйбер хәзер юк. Ул гомумән алганда аны укымаячаклар. Һәм инде аерым алганда менә безнең телевизион өлешне әйтсәк, монда шулай ук миңа татар журналистикасында да һәм рус журналистикасында аерым алганда спорт буенча эшләргә туры килде. Монда әйтер идем, татар спорт журналистикасында эшләү ул бик авыр һөнәр дип әйтер идем. Чөнки татарча сөйләүчеләр юк. Телевидение өчен иң мөһиме безнең бөтен сурәт һәм сөйләүчеләр. Менә монда әлбәттә проблема. Безнең татар спортчылары була турып та, без татарча менә шул көрәштә генә татарча сөйләштерә алабыз безнең спортчыларны һәм җитәкчеләрнең дә, алар бармак белән генә санарлык, татар телендә ул фикерләрен яхшы һәм мәгънәле итеп сөйләп бирүчеләр. Шуңа күрә татарча ниндидер сыйфатлы материал, сыйфатлы сюжет әзерлим дисәң, монда инде әлбәттә кыенлыклар туа. Бу спорт журналистикасына кагылмый, бу гомумән алганда башка даирәләрендә кагыла, ләкин спортта, аерым алганда татар спорт журналистикасында телевизион өлкәдә сыйфатлы материал ясап булмый. Ни дисәң дә, күпме тырышсаң да, йөрсәң дә, мәгълүматны җыйсаң да, эшләп булмый аны. Барыбер тәрҗемә итәргә туры килә. Спортчыларны вата җимерә булса да, бер-ике сүз әйттерергә туры килә. Моның белән әлбәттә барлык безнең телевидениедә эшләүчеләр дә очраша. Монысы беренче мәсьәлә, икенче мәсьәлә инде ул әйткәнемчә спорт журналистикасының үзгәрүе белән бәйледер. Чөнки хәзерге яшын тизлегендәге мәгълүмат заманында спорт журналистларының хәзерге төп максаты менә уен бара. Шул уен барган вакытта ниндидер мәгълүматларны җибәреп бару. Әгәр дә уен биткәндә үк инде син җибәрәсең икән материал, элек бу гадәти күренеш булса, әгәр дә икенче көнгә иртә белән синең ниндидер материал булса, хәзер инде уен тәмамланганда чыккан материал ул шулай инде соң чыккан һәм соң бирелгән мәгълүмат дип санала. Шуңа күрә монда теге чорның үзгәрүенә һәм әлеге чор үзгәрү белән татар журналистикасының сыйфаты кимүе, әлбәттә монда уртаклык яклары бар һәм моңа каршы бер нәрсә дә эшләп булмый дип әйтер идем.
Рәхмәт Алмаз. Һәм Олисәгә аерым сорау булыр. Олиса әле күптән түгел генә спорт журналистикасына керде. Былтыр ялгышмасам, конфедерациялар кубогын яктырттың шулай бит. Һәм менә Олиса инде универсаль журналист, аны спорт хәбәрчесе дип кенә әйтеп булмый, ул төрле темаларга яза. Шулай да спорт темасына кирип киткәндә сиңа нинди кыенлыклар очрады? Менә шундый сорау. Шәйсәміз сфарағызға дағын рәхмәт шақырауыңызға. Шыннан дағын менә мин спортта 2 генә ел язам. Конфедерация кубогында футбол темасын яктырттым. Шулай ук су спорты буенча дөнья чемпионаты вакытында дагы эшләргә туры килде спорт журналисты буларак. Һәм бу шыннан да шундый авыр һөнәр икәнен аңладым. Беренчедән син спортны аңларга тиешсең. Аның bütün нишкәлекләрен, үзенчәлекләрен аңларга тиешсең. Икенчедән, менә мин 2015 елда Казан Федераль университетының журналистика бүлеген бетердем. Һәм анда безнең бер генә дәрес тагын спорт журналистикасына кагылышлы бер генә дәрес булмады. Бер генә спорт журналисты килеп безгә мастер-класс үткәрмәде. Шуңа күрә безгә үзлегебездән өйрәнергә туры килде bütün нәрсәне. Менә мин шушында утырышым, менә бу залда утырышым bütün журналистларның үземә язмаларын укып чыгарга, футбол матчыннан соң кабат телевидениедан, интернеттан изләп табып, төрле мәгълүматлар, материаллар изләргә туры килде. Без спорт журналистлары үзебезне өйрәтәбез, үзебезне укытабыз булып чыкты инде. Һәм менә Илнар абый әйтте, мәдәният темасына язучы журналистлар алар бер концерт карыйдагын, шуның белән яза дип. Бу дөрес түгел. Менә Ислам Камал театры, менә мин әле 1 ел гына язам мәдәният темасына, ул инде 2 тапкыр безне журналистларны җыеп, 2 тапкыр театр турында рецензиялар язу буенча укыттылар, дәресләр бирделәр, киңәшләр бирделәр. Спорт журналистларын кем күрә, спорт журналистларын кем өйрәтә, кем этәргеш бирә аларга. Менә андый нәрсәне мин әле күрмәдем. Мин үземне үзем өйрәтәм. Һәм безнең редакцияга үзе элекке язып торган журналистлар безнең материалларны укыйлар. Башка менә хезмәттәшләрем үзләре киңәшләр биреп, спорт журналистларын үзләре үстерәләр. Рәхмәт. Менә аудитория турында да сөйләшеп алыйк әле. Спорт турындагы язмалар, сюжетлар, тапшырулар ни дәрәҗәдә кирәк безнең татар телле укучыга? Монда бәлки ниндидер статистикада сорасак буладыр. Мәсәлән, сезнең газетада Илнар Яисә сайтта чыккан материалны, якынча спорт турында чыккан материалны ничә кеше укый дип саныйсыз? Бәлки ниндидер саннар китерә аласыздыр. Мин мәсәлән Интертат һәм Татар информ буенча әйтә алам. Интертат буенча мәсәлән Атна вакыйгалары газетасының тиражы 80 000 дип исәплибез. Ләкин анда спорт материалларын ничә кеше укыганын без әйтә алмыйбыз кызганычка каршы. Интертатныкын әйтә алам. Күненә якынча 20 000 тапкыр укыла материаллар Интертатта. Спорт темасын күненә 1 000 тапкыр укыйлар материалларны. Бу азмы, күпме? Сез ничек уйлыйсыз? Һәм сездә аудитория белән менә мөнәсәбәтләр ничек? Аудитория ни дәрәҗәдә көтеп ала? Һәм гомуми аудиториядан күпме өлеше спорт темасына багышланган материалларны укый? Газет мәсьәлесенә җавап булайрак. Без спорт темасының материалларының ни дәрәҗәдә кирәклеген яки кирәк түгеллеген язмый башлаган аңлыйбыз. Чөнки әйтәм бит, менә спорт журналисты булмау аркасында минем шәхсән вакытым җитми. Элекке бездә аерым спорт бүлеге бар иде. Һәм фәкыйрьгә шунда эшләде. Хәзер мин шул атнага 1-2 материал белән чикләнәм. Зур вакыйгалар булмаган очракта әлбәттә. Монсы газета өлеше. Сайтка килгәндә көндәлек спорт вакыйгалары, спорт язмалары башка материаллардан азрак яки күбрәк укыла дип әйтмим шул ук дәрәҗәдә. Менә көрәш мәсьәләсе бар. Көрәш мәсьәләсендә активрак, чөнки сер түгел, без ул көрәш турында язган материалларыбызны барса менә радикта, залда утырыш Фәридтә көрәшчеләр утыра торган махсус төркемнәр бар. Ул Батырлар группасы ВКонтактеда, ВКонтакте нинде сәхифәсендә һәм тагын әле WhatsAppта 2 төркем бар. Әлбәттә, алар аркылы җибәргәч, анда бергә бер арта. Анда да мин карау арта, әле икенче гына бар. Менә сез биттегез инде фикер мәсьәләсенә әйтеп китәргә кирәктер монда. Фикер мәсьәләсендә 2 көн маташканнан соң чәршәмбе мин тудырдым бу теге Чабаксардагы вакыйга турында материал. Ул материалның киршегенә ишәй, чөнки мин анысын бәлки әйләнеп кайтарып, ул вакыйганы мин айсбергның өскелешегенә бәйлим. Менә аскы өлешенә җавап табу максатында 2 көн утырдык, яздык һәм
ВКонтактеда лайк қойдылар. Мына қалып шул. Радик. Ихтияж бармы дегеннен, мындан неше ел элек, 10 еллар элек, мына шулык бер әҗдүр егет инде безнең спорт деген татарча спорт газетасы чыгара башлаган идек. Аны мен әйтмим теге яхшы дип тә, начар дип тә, ләкин үз укучысы булды. Шул көрәшләр даирәсендә йөргәч, бездән әле дә һаман сорыйлар, нигә чыгармыйсыз, нигә чыгармыйсыз, нигә чыгармыйсыз. Ягъни ихтияж барбер бар. Менә мәдәни җомга баш мөхәррире әйтә бит, Вахит Имамов, тиражы күп түгел, ләкин әгәр дә шул 2000 укучысы бар икән, шушы 2000 укучы эчендә чыгара кирәктер дигән бу спорт газетасы буенча да шулай ук, әгәр дә ул вакытта безнең 1000 укучыбыз булган икән, шул 1000 укучы эчендә чыгарга кирәк булгандыр. Инде ихтияж менә шуның белән бар, ихтияж бар дип әйтер идем мин үзем. Аны бит ничек әле тәкъдим итәсең? Аны бит шул ук сайтта да яңалыкны да матур иттереп тәкъдим итеп һәм укытырга мөмкин. Газетта чыккан материалымда басма матбугатларны әлбәттә статистиканы аны бик белеп булмыйдыр инде. Шуңа күрә шундый фикерләр. Öyleyse. Bizning men shu sport turida yoza boshlagancha bir ara sport temasi to'xtab turgan edi, lekin redaksiyaga bek ko'p shildiratuvlar bo'ldi. Siz sport temasini yangidan yangiroq endi yangidan yozib borasiz endi deb so'rovlar ko'p bo'ldi o'quvchilarimizdan. Demak, gazeta o'quvchilarimiz bizning sport temasini qarab boradi degan so'z. Ham shundan so'ng biz har sharshanba sonida o'zi bizning sport yangiliklari, ham sport turida turli qiziqli faktlar chig'ara boshladik. Endi o'tmasina bir topqir shu rubrika boradi bizning. Saytga kelganda turlicha bo'lib prosmotrlar 1000 o'rtacha prosmotr deb ayta olar edim endi. Biz sening o'zing ishingda materialni qo'ya o'rnashtirishga qarab, Instagramda o'rnashtirasang ekan albatta ko'proq prosmotr jiyayni, boshqa saytlar o'rnashtirasang ekan ko'proq. Ham biz ishistag'ina men bitinda o'zim sportni bek yaxshi anglayman, shunga ishistag'ina sport turida yozmayman. Turli qiziqli faktlar o'ylab topadigan qiziqli faktlar topishga tirisham. Masalan, Ramil Zakirov o'zining to'yi vaqtida to'yini to'xtatib turgan futbol qaragan. Şunun turunda yazıp çıktık biz ham ol işinden dağın 2000'e yakın prosmotr jedi bizde. Şular janatarlar bilen İngiliz tilinde de oralaşığa turı keldi. Braziliyadan kelgen Michael degan janatar bilen Rus tilinde oralaştım. Bu men onun Rossiya turunda, futbol turunda fikirlerini tınladım. Poyizda alarının buşlar poyizgan çiklergülerin çık barıların, alarının seyahat tarihleri turunda yazıp çıktık. Hem de anday eyberler okuşulara kızıklı. Әміне башқа темаларға язмаларының оқылышы білән спорт темасына язмаларының оқылышын чагыштырып қарасаң, Чиста спорт турында гына язсаң, просмотрлар әзрәк. Кызыклырак фактлар тапсаң, просмотрлар күбрәк була. Рәхмәт, Атлас абый. Мында андай сұрап қойыларға дешті білдір енді, спортны оқилармы деген, ол бит тұрмыш, спорт енді тұрмыштың бір үліші, ол саясатта, ол кімдендір мауығуы да, чүнки мен бит енді 40 yılga yakın matbuatta. Ol ilk vakitte da şulaydı. Mesela bunda zaman özgere, okuşlar da özgere, onların talepleri de özgere indi. Mesela ben mektepte okuyanda Sovetski Sport gazetesini aldırıp onu okuyordum. Onda bütün evir var idi. Onda hazır onların nerse, ben onların tanıdıkları getiremem. Belki şulay gerektir. Onda komandalı oyunlar gana hazır. Voleybol, basketbol, futbol gitti. Ertege kalgan neler, şangı sportu da yok bizde, Rossiyada, başka sportlar bir gezgine bilirler. Gümmen. Bizde indi bütün üstüne verip olmayı, Tatarstan'da bitindi. Buna sport kalendarına korasan, anda 100'den artıktır. 100'den artıktır. Biri getirişe bizim Tatarşa kıraşını. Şoluk şangı sportun biraz doğru kelgende indi neler. Munda indi Tatarlar turunda söz var. Tatarlar bizning aytik Rossiya çempionatlarında nelerde oңышқа erişerler eken, alarını beri getirişabız indi. Şoluk Alina Zahitovаны, anın turmuşun, men başqaсын degендей. Munda bit nişik qaraysan, masalan, oshqa bit indi tuzu da kerak, burışı da kerak, sport kerak. Түгел деген әйбір бола алмай, ләкин мына мен бәлки Алмаздың үйіне кіремдер. Заман өзі кетіріп қойған талаптар бар. Мына 90-шы жылдарда біреу де хатırlamайдыр енді аны. Мына татарша, русша алып бара башлағандар хоккейні. Ол өтмәді, өстәгілерге шамай. Қазір менен заман келді, татарша алып бараға. Мына бит прекрасно кіріп кетті деп айтмақшы боламын мен. Бір деген кіріп кетті, чүнки аны заман талап ете.
татар тілінде кіші тыңларға тілей екен әбилер бабайлар. Яшар бек тыңлай деп айтамын, ләкин яшар да тыңлайды деп ойлаймын. Кіріп кетті міне спорт не? Заман өзі талап етеді. Тіл турында бигерәк сөз барғанда әйтек 1 сағат бойы, 2 сағат бойы хоккей матчын бүтін дүнияға деп айтайық енді, Россияға ғана түгіл бүтін дүния ТНВ канал арқылы, ТНВ планет арқылы тыңлайлар екен. Бұл бейт енді бір деген әйбір. Біздің татар спортшылары турында деп айтамын. Рахмет, шынында міне Олмаз біздің матчларын татар тілінде шарықлаушыларының бірсі ТНВ телеканалында. Бик білесі келе аудиторияғыз турында. Неше яшьлек аудитория ол, көп қариларымы сізні, бәлки нендер статистик мәгълүматлар бардыр? Аудитория рейтинглар белән күрсәтелә безнең телевидениедә. Монда ТНВ телеканалының рейтинглары бар. Статистик яктан ТНВ Планета телеканалының рейтингын билгеләп булмый. Чөнки ТНВ Планета ул безнең Россиядә генә түгел, чит илдә яшәүче һәм башка илләрдә, башка дәүләтләрдә яшәүче халык өчен күрсәтелү сәбәпле без аның рейтингын билгели алмыйбыз. Моны инде статистик яктан да күрсәтеп булмый. Без таянабыз инде әлбәттә шалтыратуларга, хатларга, җитәкчелекнең фикеренә дип әйтик инде. Менә бу хоккей турында сөйләп башлаганбыз икән инде. Хоккейны башлап җибәргәндә, әлбәттә башта ничектер сәерсенеп караган кешеләр күп булды. Ничек инде татарча бөтенләй колакка ятмый бит инде бу. Ияләнгәнбез бит инде без русча, ничек татарча сөйлибез инде дип. Ләкин ахырдан инде әйтә башладылар, менә без хәзер русчаны карамыйбыз, киресенчә татарча гына күчтек, бик әйбәт. Карыйбыз. Берничә җитәкчедән дә ишетергә туры килде безнең республикадагы алга таба дәвам иттерегез егетләр, бу бик яхшы эш дигән кебек. Бигрәк тә менә бу сәяси яктан бик катлаулы ситуация вакытында татар телендә хоккейны җибәрү ул бер яктан эксперименталь рәвештә башланып китсә, икенче яктан менә кайта авазы уңай булды аның дип әйтер идем. Без бары тик менә соннарга түгел, монда кеше фикеренә генә таянып әйтә алабыз шул. Рахмет, хәзер инде коллегаларга сүз. Соңа бәйле тагын бер генә әйтимдә. Менә безнең бит хәзер альтернатив чаралар да бар, шактый. Шул интернетта алсак, менә 1-2 ел элек кенә, мәсәлән, нәк рус сайтларында кебек үк футболдан онлайн тапшыру алып барыла. Менә шушындай минут, шушындай пас бирде, яки анда туп кертте. Һәм шундый тәҗрибәне, мәсәлән, интернетта кулланып караган диләр, һәм шактый гына шуннан да күп сандагы җыелган иде анда караучылар саны, һәм аны керәшчеләр җәмәгатьчелек үзе дә таләп итте. Бүгенге көндә инде заман үзгәрә, хәзер Инстаграмда менә прямой эфир алып барабыз, шулай Батырлар төркемендә, Батырлар аккаунтында, һәм менә Муса Җәлил призларына узган ярышларда финал ярышларын карадылар 1500-гә якын кеше. Бу прямой эфирда гына. Аннан соң әле тагын ул төркемдә безнең бүгенге көндә 5000 кеше утыра. Ягъни ихтыяҗ бар, сорап торалар. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Татар информ Рузилә Мөхәммәд. Минем беренче сорау, менә чемпионат, футбол буенча дөнья чемпионаты бетеп бара бит инде. Сезнең прогнозлар һәм нәрсәгә нигезләнеп шундый прогноз ясыйсыз? Кем чемпион булачак? Кемнән башлыйбыз? Прогноз ул шул хәтле не әйбер, тем более менә футбол чемпионатында әгәр дә берәр әйтсә, теге Бразилия калды дип кызык табылмас иде. Менә монда әйтик, шул Хорватияның килеп кируе финалга, ул бик зур әйбер, һәм шуның белән кызык та ул чемпионат. Күпме командалар төшеп калды. Әле чемпионат башланганча, теге сайлап алу турниры башланганча, инде көчле командалар, әйтик, Италия белән Голландия төшеп калды. Төшеп калды, кире алмадылар бөтенләй. Һәм монда да карагыз, Көньяк Корея герой булып кайтып китте. Элекке чемпионны җиңеп кайтып китте алар. Дөнья чемпионы булганнан ким кайтмадылар алар, герой үзләрендә. Монда прогноз ул, менә мин 3 команданы әйткән идем радиодан, интервью алган иде Рахипов. Франция, Англия һәм Уругвай дигән идем. Икесе инде менә Франция гына чыкты шуңардан. Англия чыга алмады бит инде финалга. Менә ишетәсең шундай әйбер. Прогноз ул безгә кызык кына бит инде ул прогноз. Кызык икән шулай. Монда әйтеп булмый, чөнки менә бу соңгы уеннары белән әйтик Хорватия шулай ук чемпион калырга мөмкин. Монда тренерлар, монда бит беләсезме нәрсәндә? Анда теге көрәштә мин әйтергә мөмкин. Шул хоккейда әйтик Россия, көрәштә
Машина алса бигерәк. Yok bir kişi individualni aytib bo'lar. Bunda bir целый mexanizm, anda trenerdan da tura, o'yinchilardan tura, nindi taktika qo'llanalar. Hozir bir-birsini shul qatlar ular bit tigi izучайтni bitirganlar. Mana nidi xorvatlar nishik chiqardi trener 3 kishini tigi ustama vaqtda chiqardi da, shuning roli bek zo'r bo'ldi deb o'ylayman. Mana bu jinganda, Angliyani jinganda. Mana bu taktika. Şol vaqtda Angliyada jеңерге mümkün edi. Ozgina bir o'rinda bunda prognoz aytam ikisini 50-50 men masalan 50ga 50 qo'yam. Angliya dedi, Allah sabay. Menim eng shotlantirganim shu bo'ldi, Angliya jingmadi. Kim jengecek Radik? Men o'zim Fransiyaga qo'yam. Bunda farazlar беру o'rinsizdir. Mana qiziq uchun gina qaragan edim. Chempionat oldidan futbol bilgichlari, trenerlar shol Mourinho indirekt farazlar bergan deb. U qo'ygan komandalar hatto chirik finalga da borib jeta olmadilar. Anda umuman olganda bir yoqdan Argentina, bu yoqdan xatirlamayman hozir qaysi komandani qo'ygandir, lekin hozirgi komandalar tug'ilanda. Shunga ko'ra mana ko'pgina kishilar albatta tegi sport ülkəsində ishlovchi bo'laroq shol taratalar. Kimga qo'yargan ekan oqshani deb, hozir bitni bookmakers kontoralar bor. Kimga qo'yarga, kim jingga degan. Aytam bu chempionatda agarda kimdir uchun qo'yargatlisi ekan, qarshi yoqqa qo'y, chunki shu prinsip ishlab keldi bunda. Sen bilasan bitinde, sen qaraysan bitinde degan kabi so'rovlar bor. Shulga Akbars bilan da aytam, men ana bilsam, ko'pdan millioner bo'lgan bo'lar edik endi. Kim jinglasin bilsak, shunga ko'ra bunda farazlab Ul farazlaganda bit mana o'zingiz qarab ko'rasiz. Reyting deganday birga qarab qo'yalar. Rossiya mana 70 где-то 7-destada, 70-60 o'zgarib turadi. Agarda Rossiyani birovda qo'ymagandir bunda, tigidan aning tigi soylabon turnirine chiqarganda qo'ymagandir. Reytingga qarab. No, bir bor, reyting o'ynamay bet bunda. Bunda kishilar o'ynaydi. Kurashda shulay boshqa sport turlarida. Reytingga qarab ayramay bir vaqtda. Rahmat Olisa, sizning farazlaringiz. Men Xorvatiya yoqla, agardan xorvatlar jengsa, bizliklar dunyo chempionlarına jengildi deb aytırlik farazlar edi. Inar Мен алмас білайын, мен яшырмын, мен алдан Бельгияның үшін жанаттым деймін, Бельгияның жеңесін фаразлаған едім, чемпионат башлаған жоқ, аларға 2 адам жетмеді. Келішмеш olмай, бұйылғы дүния чемпионатының әрсәрі фаразлау мәғінәсізге айленіп бара, күннен күн бардық шылтығы әтәшке 2 сағаттан тара ашады, бәге шоқша баласына, шүшқа баласына ғафойдығыз. Нәршеді шылай фаразласақ қынайды. Хорватияға жеткендер деймін деме, чүнки ялар сынғы 2 матчына 2-сін пенальти бойынша, 1-сін үстеме оқытылдар, мен Франция деймін. Демек, күтөбіз бірнеше генә күн қалды. Тағын сұраулар, рахмет етегіз. Ярым. Мүмкін. Шулық чемпионат темасын давам етіп, мен ғұммен чемпионат білен қызықсынып бармадым, қызым қорағашқына біраз қой бір нәрселеріне білдім. Мен соңынан bu чемпионатта Тотар егіті болғанда білдім. Хам оның бойынша Тотарша бір интервьюда нендір бір материалда көрмедім. Мен көрмедім, әлі yazmadığız mı? Хужаев турында Тотар тілінде материал бар мı ол? Бірәріңіз yazdı mı? Хужаев деп бізге кім айтты саған? Тоқтағыз, сен Хужаев деп кішіні әлінен сәршеді бітіресіз? Хужаев. Ол егітінің біріншіден өзінің татар болып тұрында бір гінесіз жүкті. Ол Шанықтаның Татарстанға біз бетін шылай, бұны қияланамыз, татар болмаған кісілерін татарлаштырамыз. Ол егіт білен біріншіден ол бек яш егіт. Қазанға келді деп білем ана, Құрбанбердиев ана уақытында ол көплеп шылай шақырадайын, бір салып қала жібері келген деп білем. Ол шалда тоған егіт. 2-3 yaşına kadar yaşında yaşayan, anın bütün тұрмышы неде өзген, Оренбургта, әтенелері Тажикстаннан. Біріншіден біз анай әлімен өзіңіз көріп сөйлешмеген кеш, біз аны татар деп елан етуге қаршы. Çünkü biz еш қылан ашылы, бик көп кішіне елан етеміз, міне кім әлі біздің рубинатыға егіт, ұйғыр егіті. Bütün сын татар деп бері ол шылықта ұйғырда тұғылар. Әдем бенгені біз шапландық енді, Егзат Ахметовны айтам. Мен çünkü Mikrofon. Мұстафин нешік татар болын айтты бейтіне бізге. Шоң көрі не дейік, ол егітмен башта көрішік. Ол зенетті ойнай, шаңылықта. Çünkü яны татарстанға қайтқаны көрінгені мұнда бітіне жоқ. Әмі бір жерде көрдім татар болуын. Mikrofon. Жоқ. Тіге бік, анлар тағым бір спорт алмаз айта башады ана. Ғымен спортшыларда әлімді құру бік жайсыз нәрсе, бік қатылау нәрсе. Алар біріншіден йылдыз ширеде бар енді. Екіншіден бик ашылы бітәрге тырышмылар. Бик ауралар бірінші. Біздің шыл бір контингент бар, күресшілер, шаңғышылар,
Yüzүчүлөр Бир кимде тырышып карамады аның белән. Yok, аны бит әле башта доказать итәргә кирәк. Татар каны бар икәнен анда. Без хәзер алсак, Жирковның хатыны да Татарстаннан Лаештан. Хәзер Жирковның Казана башканы балаларында Мен таныйм үзен. Мен Зенитка пресс-службасына хат яздым, почтасына. Зенитның клубының почтасына соңрак деген жауап келди. Чөнки ул егет Зенитта уйный. Аны Татарстанга мен хәтерләмим, килдеме икән былтыр уйнаганда? Алмас хәтерләмисеңме? Бәлки состав алмадыр. Чөнки ул футбол күгендә былтыр гына балкан егет. 1 ел. Мәдә анда бит ярты команда уйнамый, анда бит төп составка кирүгә авыр Зенитта. Мен әйтә алмыйм. То есть соңрак деген жауап келди. Ну, әмма хәзердән теге татар дип горурланырга мен ашыкмас идем шәхсән үзем. Ләкин без заманында горурландык Нигериядән килгән Питер Адемвинге белән. Нигер малайын татар дип әйттек һәм расладык аның татар икәнлеген. Спортта шундай әйбер бар, теге Микрофонга ярымыйдына. кеше булгач инде төрки менә шул мөселман булгач без русларда ярдәм итә әлбәттә теге рус магашын татардыр инде дигән ярлык башыкта ярлык дигән сүз туры килми инде. Игълан итәбез шулай торып. Әл татармы? Ишегезнең берегез дә бу егетнең татар икәненә әле ышанмый. Мин ышанмыйм. Радик Юк, мин аны татар түгел дип тегесе татар түгел шикләшмим. Мин 100%. Микрофонга ярым, чөнки безнең онлайн трансляция. Шулай әйтәм, теге без фамилиясе урыс булмагач татар дип игълан итәбез, шуның белән горурланабыз. Юк, но мен сездән сорыйм. Мин культураны язучы буларак татар фамилиясе икән, мин ул кешегә ничек тә булса чыгам, һәм аның татармы, юкмы, һәм милли җанлымы, юкмы икәнен белешәм. Берсендә белешми калганым юк, үзем теләгәннәрнең. Монда сезнең белешеп карау теләге булдымы? Миңа шул кызык. Дөнья чемпионаты вакытында гомумән алганда авыр футболчыларны алырга, алар аерым бер территориядә, аерым бер зонада һәм регламент буенча гына, хәтта алар Казанда уйнасалар да, алар янына килү, ул чынга ашмаслык хыял дип әйтим инде журналистлар өчен. Менә хәзер вакыт булса, ярый, белешергә дә була, кайдан икәнен дә. Шул әйткәндә бу бөтенесе отмазка, әйе без моны шәп бетермәдек. Әмма мин аны татар дип атауга әлегә үзем атай алмыйм. Менә шундый ситуация синең сорауга җавап. То есть сез алга таба миңа аның белән интервью уку мөмкинлеге тудырачаксызмы? Сиңа тудырабыз. Рәхмәт. Сорауларыгыз, рәхим итегез, коллегалар. Әйе, Шулпан. Алмазга беренче сорауым. Алмаз Чулпанга рәхмәт булга Райса. Алмаз, син татарның беренче комментаторы булып тарихка кирип каласыңдыр дип беләм инде. Мин спорт белән кызыксынмыйм, но минем белүемчә һәм башкалар белүенчә комментатор булып алып барганда паразит сүзләрдән ничек кутыласыз? Ул бит инде паразит сүзләр татарда бик көчле. Һәм сез ничек үзегезне контрольдә тотасыз? Бу беренче сорау. Икенче сорау. Текстлар турында менә мин спортны белмәгән кеше буларак спорт текстларын укыйм да мин алар җүнәрәт аңламыйм. Бердән-бер аңлаган текстым ул булды Рамис Латыповның футбол буенча стадиондагы матчлар турында һәм мин шуннан соң гына футбол матчлары карый башладым. Бәлки безгә дә шулай спортны бик гадиләштереп яза башларгадыр. Чтоб хоккей турында сүз бармый, хоккей популяр, волейбол, баскетбол турында бар. Без аларны вообще гомумән белмәйбез бит, әмма шуларга кызыксыну уяту өчен дип уйлыйм. Аудиторияны киңәйтү өчендер инде. Беренчедән мин үземне беренче татар комментатор дип исәпләмәйм. Моңа кадәр инде әйтеп үткәнебезчә безнең ничәнче елларда иде ул? 90 елларда кемнәр Илдус Илдархановларда эшләгән иде бугай анда татарча алып бару дигән әйбер бар иде инде ул. Һәм аерым хоккейны гына алсак, бәлки уладыр да бит әле көрәшне комментарияләү дигән практика булды безнең күп кенә журналистлар аны сөйләде. Шуңа күрә монда беренче татар комментатор дип баш күтәреп әйтү миңа калса дөрес түгелдер. Икенче сорауны шулай киш бирәләр. Ул татар хоккей трансляцияләрен җибәргәндә без әлбәттә тоттыкта башладык түгел. Без шул спорт журналистлары белән аралаштык. Теге сүзне ничегрәк монда әйтергә икән, монда ничегрәк дип. Тел белгечләре белән очраштык, телевидениедә эшләүчеләр белән очрашып сөйләшеп, гомумән алганда күп кенә терминология буенча әле һаман да безнең бәхәсләр бара. Шул ук капкаягына сугу дип әйтергәме, бәрү дипме, төрле яклар төрлечә әйтә. Безнең бит инде мәсәлән Орчага барсаң бер төрле сөйләшәләр. Мамадыш ягына китсәң, икенче якта бинада мәсәлән Әлмәтләргә китсәң, башка төрле сөйләшәләр. Һәр кайсының үзенең терминологиясе. Мәсәлән, Татарстанның 50% дип әйтик, алканың нәрсә икәнен белми, шулай ук. Алканың нәрсә икәнен белми. Терминология, әле ул спорт терминологиясе проблемасы турында да шулай узак бәхәсләшергә була. Шул ук сөйләп бару дәвамында дип әйтик, безнең проблема туды.
шул удалениені ничек дип әйтергә татарча. Шул ук мәсәлән ловушканың тәрҗемәсе юк. Белгечләр белән сөйләшеп, мисал өчен татарча, менә безнең мисал өчен ТНВда гына да татарча тәрҗемәгә килгәндә тел белгечләренә мөрәҗәгать итәләр. Бер генә түгел, 3-4 тел белгеченә. Аның 4-се 4 төрле сөйләргә мөмкин. Һәм алар үзара да бәхәсләшәләр. Теге яки бу сүзләр буенча. Монда шуңа күрә уртаклык табып булмый. Мантык ягыннан, логика ягыннан туры килсә, без шул сүзләрне алырга тырыштык һәм тамашачыга аңлаешлы телдә булсын дип тырышабыз. Чөнки кайбер сүзләрне дөрестән дә бәлки дөрес әйтеп бетермибездер, бәлки калькалаштырудыр ул, ләкин ул тамашачыга аңлашыла икән, нигә әле аны әйтмәскә? Менә әле соңгы очрашуына карадык, игътибар белән кем күзәтеп баргандыр. Беренче каналдан Хорватия футболчыларын дагы басымны беренче ижеккә әйттеләр. Менә шулай кызыклы мисал. Дөрестән дә хорватлар белән аралашканда, алар әйтә, безнең фамилияләрдә Манжукич, Модрич мәсәлән, беренче ижеккә төшә дип. Ләкин хәйләкәррәк булып чыкты Стагниенко, ул Россия телеканалда без гомер буе Манжукич дип сөйләдек, нигә әле без хәзер үзгәртергә тиеш аны. Дөрес, әгәр дә хорватлар әйтә икән, аларча дөрес булсын. Ләкин без трансляцияләрдә менә шулай сөйлибез дигәнрәк карар куйдык һәм бу халыкка якынрак, чөнки гомер буе Манжукич дип ишеткәч, Манжукич дип ишетү ул инде колакка ятып бетми һәм трансляция буе ничектер һаман шуңа бәйләнеп утырасы килде. Монда да шулай ук спорт терминологиясе буенча күп бәхәсләшергә була, әгәр дә менә ниндидер җыентык бар икән, була икән, анда әле аңа нигезләнергә була. Әгәр дә ул җыентык юк икән, менә шулай кешеләрдән сорап, үзебез бәлки ниндидер терминнар кертеп, шулай гына алга таба дәвам иттерергә буладыр. Монда башка вариантлар күрмим. Рәхмәт, Шулпанның тагын бер сорау текстларының аңлаешсызлыгы турында иде. Кем җавап бирсен, Шулпан? Мен хатын кыз буларак әйтәм, инде менә безнең газетада шундый материаллар чыкты. Хоккей темасына да һәм футболга да, футбол хатын кыз күзлегеннән карап. Мин анда профессиональ футболист, профессиональ спорт журналисты буларак та, менә хатын кыз буларак футболны карап, үземнең тәэсирләрен, үз фикерләрен яздым, белмим, сез укыгансыз микән аларын әйтә алмыйм. Ләкин гафуит, Алиса профессионал буларак biraz гына көлке һәм булган очраклар да булды. Әнә бер заман интернетта кем әле Мессибикә әллә кем моны яза башлаган диде. Көле-көле укыйдык. Ләкин телнең җиңел ягыннан һәм кабул итү ягыннан шуннан да җиңел. Ул язмалар ничек карыйсың бит? Нинди кем өчен язылганына карап. Спортны аңлаган кешегә ул язмаларның бер тиен файдасы юк. Ул кызык түгел. Мин бар дип профессиональ күзлектән карыйм, менә шундый алым бармы икән? Теге журналист барак. Спорт яратқан кеше барак, язган язмалар миңа бер кызык түгел. Шуңа күрә кемгә язасың бит? Инде менә шу тегенди кешегә чынлап анда уже профессиональ язма кирәк. Мин килешәм, әллә бик авыр язмас, без бит инде һәр кеше өчен аерым газет чыгарып тора алмыйбыз. Шуңа күрә монда ниндидер урталыкны табарга кирәк. Теге чиста терминнар белән батыра торган, мин чөнки мин алай бер узам, мин бит әле мин газетка чыкканчы минем корректорлар бар. Бүтінесі 30-40 яшық түгіл. Пенсия яшындагілер де бар, алар кірәлер де, мен сізге пенальтini тәржеме етір бұл қалмайм бетін. Ол сөзден қашып та алмай. Нендір артын орталық зәрі керек. Әтігісі шақсан менің үшін дұрыс алым түгіл. Ол қызық үшін yazıла. Қызық үшін, һәм ләкин... Әмі ол спорт білен қызықсан кіші қызық түгіл Шолпан. Ләкин ол спорт білен қызықсындыру үшін. Мен де шылай не бейді, кем үшін? Гомел алганда спорт турында да, мәдәният турында да кайсы теманы гына алма, шул материалны укый башласаң, аның аңлыйсың авторы бу темада изәме, измәме икәнен, менә һәм нинди материал анда Татар-информ стиле, бөтенләй башка Ватан Татарстанның башка шуңа күрә фактологик теге профессиональ журналист ул аңлый инде. Капка аратасының нәрсә икәнен, капка баганасының нәрсә икәнен, ләкин яңа яза башлаган журналист кызганычка каршы Альберт Ахматуллин да чистайдан дип әйтте әле, шуңа күрә бераз гына аңлау кирәк. Ләкин менә бу мәгълүмат чараларының киң аудиторияга тәгаенләнгән исәпкә алганда, бәлки спорт профессиональ дәрәҗәдә спортны аңлаучылар өчен яза торган, сөйли торган берәр нинди басмамы, сайтмы булдырырга кирәктер татар телендә, шулай дип санамыйсызмы сез? Чөнки һәркем дә бит спортны профессиональ дәрәҗәдә аңламый. Шулай дип санап карадык инде Алсу ханым. Һәм нәрсә булып чыкты? Юк бит анда газет.
Берәрегезнең теләге юкмы соң Университетта укыган вакытта тел кафедрасы укытучылары Рәсима апа Шәмсетдинова кебек нәкъ сүзлекләр авторы белгече буенча мин аларга тәкъдим иткән идем, әйдәгез спорт терминнары буенча бер сүзлек эшләгәле дип, бу безнең күптәнге хыялыбыз, 90-шы еллардан килгән хыял дип әйткән иде. Әйдә базаны булдыр әле рәт дигән иде һәм бер 10 ел дәвамында минем үземнең мәсәлән күпмер дәрәҗәдә җыелган материалым бар, нәкъ менә татарча, русча сүзлекләрне киләчәктә бәлки булыр да. Бәлки аның электрон басмасын булса да. Әгәр дә инде менә яшьләргә килгәндә мин үзем яшьләргә әйтәм, кичә шул ук көрәш буенча кайбер тупас хаталарны күргәч, акылым шалтыратсаң, киңәш алсаң әйбәт булыр дигән идем. Шуннан соң бер 2-3 тапкыр шалтыратты көрәшкә язганда. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз? Фәрит? Минем дә генә өстәп китәсем килә. Эш бит сүзлектә генә түгел, Радик. Бүген шушы матбугат конференцияны тыңлап утырам да, ниндидер бер юнәлеш сайланган шикелле, кирәкме соң ул дигән татар спорты дигән. Ничек кирәк булмасын, Атлы Сабига кушылган. Бүген безнең татар журналистикасына тиешле караш, ул матбугат органнарында матбугат, һәрбер аерым матбугатта аңа караш юк. Чөнки бүген спорт кирәген беләләр, әйдә син яз инде дигән ниндидер бер ни бар, тишекне каплау. Шулай итеп ул редакторга эләгә, шулай итеп ул футболны аңламаган башка кешегә эләгә. Менә шул ягын хәл итәсе, менә шушы дөнья чемпионаты булмаса, безнең бит монда спортны язучы шулык Рәмис тә, шулык Алисә дә пайда булмас иде. Менә бу җитәкчелекнең эшләмәве нәрсәдә күренә? Аккредитация уздылар күпме журналистлар, һәм аларга бер нинди дә курслар булмады. Һәм мин, әгәр дә игътибар итеп карасагыз, Facebookка кызык өчен генә элдем, татар матбугатында ун фактик хата дигән. Бу әле 3 мәкаләне укып туган хаталар. Иңнәре шуңа күрә ниндидер җитәкчелек тарафыннан караш кирәк. Менә шушы дөнья күләм вакыйгаларны үзебезнең татар матбугатында яктыртырга уйлыйбыз икән, без укучыбыз алдында көлкегә калмаска тиеш. Чөнки бүген укучы спортны укучы, менә шул мен укучы дидегез бит интернетта. Ул мен укучы үзе дә спортны ярата, шуңа күрә укый ул аны. Ниндидер кызык булган өчен түгел, вакый ниндидер яңалык табу өчен укый. Яңалык хаталы булмаска тиеш минемчә. Менә бу уңайдан бер сорау алайса, бәлки спорт журналистларын, татар спорт журналистларының яшь буынын әзерләү турында хәзер уйларга кирәктер. Менә Илнар, Радик, Атлы Сабый сездән сорыйсы килә, сез инде шактый тәҗрибә туплаган, зур тәҗрибә туплаган журналистлар. Сезнең менә Илнар, ничә укучыгыз бар мәсәлән, ничә кешене сез шушы спорт журналистикасына кертеп җибәрдем дип саныйсыз? Күптәнге бер интервью инде, Салаваттан әлләсе сораганнарда ничек ул сезнең иҗатыгызда башка җир нинди урнап тормай дигән шушы юк андый кеше. Беренчедән мин теләк белдерүче. Теләк белдерүче түгел, теләк белдерүче бар. Беренчедән булыр өчен алар бит ул студентлар яки журфак студентлар булырга кирәк беренчедән, әйме? Журфакның бүген нинди хәлдә икән күрәбез инде. Бездә монда спорт журналистика әзерлек байтып бүлгәлек хәлдә түгел ул. Бу бер. Икенчедән малайлар бер-ике балай килде дә куша башлагач юкка чыга башлады, 2-3 ел булды. Алисә үпкәләмәсен инде. Ул мин күбрәк барбыр ират ханар дип салыйм. Хатын-кызлар эшләмәсен дигән сүз түгел. Иратларга җиңелрәк. Чөнки Алисә туташ түгел инде ул ханымнар аны, көн сайын менә матчка чыгып йөгерә башласа, булмый, гаилә бармый. Көн сайын матчка бармаса, белми кала. Шундый ситуация, ул күбрәк шуңа күрә шул ягы белән иратларга күбрәк туры килә. Иратлар юк журналистикада. Ләкин менә мәсәлән соңгы шушы федераль сабан туенда чыккан гауганы гына алсак та, беренче булып аны хатын-кыз язды бу гауганы. Һәм ул 3 көннән соң гына чыккан материал булды. Аңа кадәр нишләп бергез дә язмадыңыз? Аңа кадәр мин яздым, көндә яздым, чөнки мин материалны язып бетермәдем, бер өлешенә яздым, әйтәм, чөнки мин инде хәзер аңа керсәк әйдә булайсы яшик. Мин сезнең яки үзең материалга бәя бирәсем килми. Беренче шуны әйтәм. Ул вакыйга да атта да тәртәдә дә гаип бар. Чөнки сезнең менә чыккан алдана чыккан материаллар дип әйтгәндә күбрәк көрәшчеләр позициясын яклау бар иде. Бу очракта исә көрәшчеләрнең үзләрендә дә гаип юк, гынах юк түгел. Чөнки сыр түгел. Татар көрәшендә бүләк бүлешү гадәте барлыкка килде. Бу яңалык түгел, аны барысы да белә, барысы да әмма сөйләшмиләр генә.
Мен шуңа күрә аны икенчерәк позициядан язарга тырыштым. Шуңа бик озак язылды инде ул чаршамбы көне. Тегесе аның алдан чыкты. Инде ачыклык кертәм инде. Бу реплика бәйле җавап кына. Шуңа әйткән. Һәм мин сезгә сәбәбен әйттем, чөнки татар редакцияларында спорт турында язучы журналист юк. Менә без бүген көндә футболда язабыз, зарлана булмас. Һәм менә укучылар турында Радик сездән дә сорыйсым килә иде минем. Ничә укучыгыз бар? Нибеңне бетерәм. Ярый. Соңгы реплика буенча гына иң беренче мәкалә кертергәме кертмәскә микән дигән әйбер, ягъни Татарстан көрәшчеләренең кертмәячәкләре турында аны Оршадан кайтканда ук белә идек һәм шул вакытта чыкты ул. Һәм шуннан соң тагын бер мәкалә чыкты. Миңа шалтыратып әйттеләр. Положениегә үзгәрешләр кертелде. Татарстан көрәшчеләре кертеләчәк, ләкин абсолют батырышын көрәштермәячәкләр. Тагын бер кыскача гына язып аттым да, шуннан китте шалтыратулар. Һәм мин быелгы федераль сабан туена бармаска дигән карарга килдем. Чөнки ул шалтыратулар үзәкне бераз гына теге этикет дигән әйбер бөтенләй югалды. Укучыларга килгәндә, ягъни бу материаллар не чыккан иде. Шул батырлар төркемнәрендә бик каты обсуждация ителде, фикер йөртелде. Әле Фәритне дә кузгатып караганым, әйдә шул вакытта ук кузгатып карый дип, ләкин ул футбол кузгаткан булсагыз, бәлки менә гаугага килеп чыкмас. Аннан соң шәкертләргә килгәндә бер фактны әйтәм, шуннан да остазлык, шәкертлек дигән әйбер кирәк. Мин үзем 98 елда Шәһри Казан газетасына килдем. Илдус абый Илдархановка, юк, мин үзем килмәдем. Без Азатлык татар яшәге берлеге белән барган идек, шәрекчеләр белән, шәрек клубы һәм шунда Илдус абый белән сөйләшәм, әйтәм, мин көрәш турында язасым килә, футбол турында язасым килә. Әйдә китереп карай алайсам, менә бу киләсе атнада шимбә көнне Авиастроительның Рубин стадионында була дигән иде көрәшчеләр, шәйдә шуның турында язалар дигән иде Казан беренчелеге яшьләр арасында. Һәм алып килдем. Һәм берәр сәгать утырды ул, менә шул әтерләрне, нокталарны тикшереп, һәм хәтта саннарны һәм башкаларны тикшереп. Ягъни шуннан да остазлар кирәк. Һәм мин аның янына атна саен йөри башладым. Ягъни Илдус Илдарханов билгеле спорт журналисты. Инде үземнең шәкертләр дигәндә алай мактана алмыйм. Менә киләсе елга символайда минем шәкерт бит инде. Һәм киләсе елга Алла бирсә, Идел журналы базасында бер студентны безгә бер көтергә җыйналар. Һәм аның портфолиосын карап чыккач, инде карыйм, гел спорт турында язар, ләкин бер начарягы бар, кыз балакай. Атлас абый, шәкертләр турында сездән дә сорыйсы килә. Беренче шәкерт менә монда утыра инде минем. Шәкерт дигән. Менә ул шәкерт дигән әйбер спорт журналистикасындан түгел, вообще менә безгә практика киләләр, Зөлфәт Зиннуровтан чыгар дип уйлаган мен спорт журналистына телевидениегә китте. И Айдар Шаймарданов, алар тоже бизнеска кирип кетти. Ул бит спорт журналисты булу бик авыр, булай караганда. Әле чисто спорт журналистлар бездә юк инде әйткәнебезчә. Ул барбыгай менә Саша Медведев, Александр Медведев, Республика Татарстанда ул чисто спорт турында гына яза, по-моему, бүтән әйбер язмый. Русларда күп инде бар, ус теге чисто спорт журналисты. Ә монда инде спорт журналисты, когда минем 16 полоса чыгарасы бар, аның 16 полосаның бер ярты полосасы гына спортка бирелә газета. Кешедә күп түгел. Монда әйттем бит, штучнита бар дип. Монда әзерләргә кирәк. Нишәп чакырмыйлар син әйтик, Васил Гарифуллин чакырмый. Менә спорт журналистлары бар бит. Баралар, килеп спорт журналисты укысын. Монда узкий специализация дигән русча әйтгәндә әйбер бар бит. Без бүтәнебез бит инде авыл кешеләре. Без авыл хуҗалыгын беләбез дип саныйбыз. Но ни чорта да белмәйбез, дөресен әйткәндә. Менә мен кайчакта теге Марсель Тагиров янына барып кайтам. Көрәш ул пресс-конференция, анда галимнәр күп инде, анда теге Пономаренколар да бар, Шайтановлар да бар, ниләр дә. Анда җыя улаймы? Мин үземә күп әйбер алып кайтам. Без бит авылдан аерылдык, дөресен әйткәндә. Булай да 2 сәгатькә, 1 сәгать ярымга барып кайтабыз. Ну белергә кирәк. Элек ул узкий специализация әйбер бар иде. Партия газетләрендә дә, безнең газетләрдә дә менә авыл хуҗалыгы темасына язадыр бер кеше промышленность темасына яза, бер кеше спорт темасына яза, берсе сәясәт, берсе анда культура дип әйтгәндә мәдәният.
Қазір бітіп кетті ол. Баранда ойырым, мына ол айта, менде спортта язам дей, Алис айта, неге язам дей, нәрсе, театр турында. Икісі кейбір бетінде олар. Бірге бірләштірге ярамын. Бегайбат жазуың. Түп білгіш болырға дейш кіші бір нәрседендір. Ниндедер тем бойынша газет ташлағаш. Ол бүтін нелерді өзен білгіш. Абаршы мен яшым деген әйбір бар бет. Бүтін үстінде де біз білгіш деп санайбыз өзімізді. Білгіш түгел біз. Рахмет атласына. Осы специально соны журналистика факультетінде ұйыштырсындар, ауыл қожалығы білгішін шақырсындар. Турында язатырған бір тәжірибелі журналист, спорт темасына язатырғанын шақырсындар. Тегелерге әзірек башларына кірді әзірек. Мына мен бұл темаға кетем. Ато келелер практикаға. Ненде темаға язасың? Ненде темаға yazsın енді студент? Ана өзі студент болған кіші бет енді. Шол студентлар темасы енді анда мында көп енді көп проблемалары көп. Мында журналистика факультетінде ғана бітіріп болмайды. Мүмкін олесі. Мен театр һәм спортны алып бара дидегез, мен театрга үзем җаным теләгәнгә язам. Спортка мен кирәк булганга язам. Чөнки кеше җитми, шуңа күрә мен спортны язам. Үземне профессиональ журналист итеп санамыйм. Чөнки башкасы юк. Чөнки башка кеше юк. Тагын бер сорау мөмкин, вакыт беткәнче. Sizin bütünügüz, bu spor jurnalistlerini qarab turan bütünügüz жетекші işine ұмтылу, ол sizin sportның asıl maqsаты жеңуге ұмтылыштан mı, әлі sport jurnalisti болып тамақ тойдырып болмағаннан mı? Кіші болмаудан mı? Микрофонға ярай mı? Yok. Жетекші болып, қоярға бұтан кіші болмаудан. Тағын бар ма фикірлер бұл сұрауға? Радик, микрофонға ярай ма? Негедір бұл хақта ойланған деп ойды, білмеймін. Шулай келіп шықты енді, ме? Шулай келіп шықты, һәм мен шулай бүгінгі кенде профессионал спорт журналисті түгіл, мен бірне қадар мен таныйм аны, мен просто инерция бойынша ғана бара. Статусын алып ат бүгін социалистер. Профессионал спорт журналисті бар ма біздің татарша язушы бірден бір болса да? Алай болса қазір, әзіңе. Профессионал спорт журналисті нәрсесің, ол бар тек шыл тұруда ғана язатырған журналист болса, мен қарқалда шылай деп санайым. Анда журналист жоқ бүгін. Алмаз Гафетовны санарға болайын, профессионал спорт журналисті деп. Алмаз Гафетов русша сөйлейді, ансы да бар. Біз татар тұрына сештік бүгін. Татарша жоқ, мына чиста спорт білен шағылантырған журналист жоқ. Рахмет. Ләкин шонсы шатландыра, мә шол хатын кызларда аны матур иттеріп язырға мөмкин бит. Міне соңғы материалы білен Гүлнар да шоны раслап тұра бит. Бүгін шыққаны білен ме? Иә, бүгін шыққаны білен түпшеніп, түбіне асылына түшіп, бек матур иттеріп, спорт журналисті, спорт материалы. Ләкин оқыла, ізленілі, ішлерге бола көңіліңі берсең. Һәм біраз ғана аңласаң. Рәхмәт. Безнең вакыт чыкты, кызганычка каршы. Рәхмәт катнашуыгыз өчен бу матбугат конференциясында һәм бу соңгы очрашу булмасын иде. Шушы темага тагын җыелырга һәм проблемаларны уртага салып сөйләшеп, нинди дә булса шишелешкә килергә язсын безгә. Рәхмәт сезгә.